Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Пассажирлар лифтлары, конференция зал, никах үткәрү өчен бина, Шалдам республикадагы иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Фасадларны җылыту, инженерлык системаларын алыштыру һәм түбәне ремонтлау. Шәһәр сайтында 2021 елда капиталь ремонт программасына кергән күпфатирлы йортлар исемлеге бастырылды. Документ урынына чәчәкләр 8 март көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре хатын-кызларны котлады. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалдам коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 5 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18235 очрагы теркәлде. Аларның 14937 терелгән, 95 узган тәүлектә. Пассажир лифтлары, конференция зал, никах үткәрү өчен бина, Шалдам республикадагы иң зур мәчет төзелеше дәвам итә. Төзелешкә финанс ярдәме фонды белгечләре сүзләренә караганда, агымдагы елның гыйнварында 1 300 000 сум акча җыелган. Безнең шүр төркеме эш барышы белән танышып кайтты. Котлаулы эпидемиология һәм икътисади вазгыятькә карамастан Татарстан Республикасында иң зур җәмигъ мәчетен төзү дәвам итә. Объектта эшләр меценатлардан җыелган акчаларга карап этаплап алып барыла. Төзелеш инде хәзер монолитный каркас объектны бетереп киләбез. Калды инде тагы 4 минараны күтәрергә, 2 зурсын и 2 кичкенә минарет. Остальное бүтән монолитлар бетеп килә. Җәмигъ мәчете колонналар һәм яннарына 2 флигель куелган үзәк гөмбәзәле бинадан торачак. Ишендә гыйбадәт кылу зоналары, конференц-зал, никах уздыру өчен бина, ашхана, медпункт, 200 кешегә исәпләнгән мәдрәсә уку заллары урнашачак. Моннан тыш мәчеттә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен барлык шартлар да каралган. Төзелешнең финанс ярдәме фонды директоры урынбасары Наил Вәлиев сүзләренә караганда, эш барышында аларның проблемалары тумый. Туктамадык, эшләп барабыз. Алла шөкер, бүтән ярдәм кешеләрдән ярдәм бар, шулар белән эшләп барабыз. Эш барышын өйдән чыкмыйча гына шәһәр хакимияте сайтында онлайн режимда күзәтергә мөмкин. Моның өчен мэрия бинасында 2 камера урнаштырылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фасадларны җылыту, инженерлык системаларын алыштыру һәм түбәне ремонтлау. Шәһәр сайтында 2021 елда капиталь ремонт программасына кергән күпфатирлы йортлар исемлеге бастырылды. Бу сезонда лифтларга аерым игътибар биреләчәк. Планда 29 йортта 99 кабинаны төзекләндерү. Тулырак алдагы материалыбызда. Капиталь ремонт исемлегенә быел 150 күпфатирлы торак йорт кертелгән. Программаны тормышка ашыру өчен миллиард ярымга якын акча бүлеп бирелгән. Шуның 900 миллионыннан артыгы милекчеләр акчасы. Бу исемлеккә мәхәллә идарә компаниясе балансыннан 116 миллион сумга 16 йорт кертелгән. Төп эшләр фасадны түбәне ремонтлау, су, җылылык һәм электр системаларын алыштыру. Эти дома у нас из краткосрочной программы капитального ремонта. Эту программу формирует государственная программа мониторинг ЖКХ. Программа автоматически сама подсчитывает степень износа основных конструкций и выбирает эти дома на основании износа капитального ремонта предыдущих лет. Кайбер йортларда ремонт эшләре булган, хәзер башка төр эшләр көтелә. Мәсәлән, 14 16 йортты. Узган елны бирдә керү ишекләрен алыштырдылар, стеналарны буяганнар. С этой стороны по бокам сделали и все. Он обещает сделать капитальный ремонт. Ну, трубы все поменяли у нас уже все. И тоже помененные. Просто снаружи очень некрасиво. Вот снаружи, конечно, наружный ремонт надо делать. Утеплить обязательно, потому что хоть и балкон сделан, но щели задувает и холод заходит. Капиталь ремонт программасы буенча эшләр март айына башланып итәчәк һәм сентябрь айына кадәр тәмамланачак. Йортларның тулы исемлеге белән шәһәрнең рәсми сайтында танышырга мөмкин. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кощеев, Яңалыклар. Хатын-кызлары бәйрәме 8 мартка кадәр санаулы көннәр калып бара. Шәһәр балалары иҗаты үзәгендә тәрбияләнүчеләр әниләренә бүләкләр әзерли башлады. Алар аны үз куллары белән эшли. Моннан нәрсә килеп чыкканын безнең шүр төркеме күреп кайтты. Балалар тәлинкәне үз куллары белән ясарга булдылар. Бу бүләк интерьерның яхшы бизәге булачак һәм әниләргә һичшиксез ошар дип бирде тәрбияләнүчеләр. Мондый техниканы һәркем башкара ала. Моның өчен рәсем ясый белергә кирәкми дип аңлата педагог.
Очень нетрудная техника, роспись по стеклу и по керамике, по дереву. Недорогие материалы. Каждый может позволить купить эти материалы, но это очень красивые вещи, получается. И эти вещи могут служить как для украшения интерьера, также для подарки на 8 марта. Әлгі бүлекні ялсар үшін керамика яки ағаш ішленме керек, акрил, шулай контур ішлер үшін буяулар һәм біраз фантазия сұрала. Я готовлю маме подарок на 8 марта. Я надеюсь, что ей это очень понравится. Я сейчас делаю работу на керамические тарелки, наверное, все-таки для мамы. Надеюсь, что я успею, и ей очень понравится. Гадәттә бер тәлинкәне ясар өчен 2-3 сәгать вакыт җитә. Барлык эшләрдә педагог җитәкчелегендә башкарыла. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Шулай ук халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре дә игътибарны хатын-кызларга юнәлтте. Документларны тикшерү урынына гүзәл затларга чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. ЮХИДИ инспекторлары белән бергә шәһәрдәшләребезне Лилия Гатина да котлады. Желаем вам счастья, любви, ну и, конечно же, безопасных дорог. Спасибо большое. Извините, пожалуйста, большое. Бүген ЮХИДИ хезмәткәрләре руль артында баручы хатын-кызларны туктатты. Шәһәрдәшләребезнең беренче реакциясе курку, катыш, гаҗәпләнү булды. Әмма чәчәк бәйләмнәрен күргәч, җиңелчә курку, елмаю белән алышынды. Шул рәвешле 8 март алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе белән берлектә гүзәл затларны бәйрәм белән котларга булды. Госавтоинспекция присоединяется к поздравлению с праздником и традиционно в первые дни марта вручает женщинам, участницам дорожного движения, цветы, при этом акцентируя внимание на необходимость соблюдения правил безопасности поведения на дорогах. ЮХИДИ инспекторларын Сөембикә, Хәсән Туфан проспектлар киселешендә очратырга мөмкин иде. Бүген бернинди дә документлар тикшерү булмады. Бары тик уңай эмоциялар һәм бүләкләр. Что вы подумали, когда вас остановили сотрудники ГИБДД? Ну, как всегда, достаешь документы, чтобы права, паспорт показать. А удивилась, как увидела цветы. Спасибо большое. Проверка документов, что-то не так сделала, вроде пристегнутая, все с фарами еду, но не поняла. Я приготовила документы. Еду на работу. Спасибо вам большое. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Барчагызга да күңелле яллар һәм халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлап, мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на всероссийскую выставку «Леспром. Деревообработка, мебель, станки и инструменты» с 10 по 13 марта в ВЦ «Экспо-Кама». Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. 6 марта. ДК КАМАЗ. Легендарная и загадочная группа «Белый орел». Телефон 54 34 45.